Алдагы матур котлау сәламнәре Пенза өлкәсе Неверкино районы Алеева авылына аша. Бүген үзләренең энҗе туйларын, 30 ел бергә гомер кичерүләрен Шәүкәт һәм Мөнирә Биктимировлар гаиләсе каршылый. Матур гомер тантаналары белән ихластан аларны газиз әти-әниләре, Күзәхметовлар гаиләсе, кызлары Рамилә, кияүләре Шәүкәт, оныклары Хафиз, уллары Равил котлыйлар. Кабат җирләргә ап-ак карлар явып, көз белән кыш фасылы көрәшә торган вакыт җитте. Бу юлы алар сезгә 30нчы ел бергә яшәү бәйрәмегезне алып килде. Балаларыбыз, яраткан әти-әниләребез һәм әбикай-бабакай. Бүген без хатирәләрегезне барлап, яңадан сезне иң матур чагыгызга, кавышкан вакытыгызга алып кайтасыбыз килә. 1990 елны гөрләвекләр агып, матур кояш елмайган яз фасылын искә алыйк. Хәтердә мәнкәй, синең сөйләвең буенча бу чакта син яшь белгеч Неверкино хастаханәсенә практикага кайткан булгансың. Ә инде югалып калмый торган батыр әткәебезнең шул вакыт сиңа күзе төшә. Синең эштән чыгып тукталышка барганыңны көтә, кылчак-кылчак шәшкәләр бүләк итеп, сине тырышып үз итәсе килә. Озакламый ул үз максатына ирешә дә ала. 1990 елның 24 ноябрендә сез мәхәббәт тулы матур гаилә корасыз. 1992 елның 7 салкын гыйнвар иртәсендә беренче гүзәл шәшкәгез кызыгыз Рамилә туа. 6 елдан соң җылы җәй айы улыгыз, нәсел дәвамчыгыз Рамилне да дөньяга китерә. Элек-электән килгән мөселман татар гаиләсендә булган гырыф-гадәтне югалтмыйча, сез әтиемнең әти-әнисе белән бергә яшәп киләсез. Кечкенә булса да үз хуҗалыгыгызны карап киләсез. Әниебез гомер буе үз сайлавына тугрылыклы калып, халык сәламәтлеге сагында шәфкать туташы булып хезмәт итә. Әтиебез Волга оешмасында шофер булып эшли. Аларның хезмәт китапларында гомер буе бер язма булып, икесе дә алар Неверкинода эшлиләр. Кечкенә балаларыгыз да үсеп җиткән. Сез аны сизми дә калдыгыз шикелле. 2013 елны инде кызыгыз әтисенең исемен йөрткән, аңа нык ошаган булган ышанычлы ярын табып гаилә корды. Бүгенге көндә Екатеринбург шәһәрендә гомер кичерәләр. Сезгә олы бүләк итеп, 2015 елны балдан да татлырак булган аныгыз Хафиз да дөньяга аваз салды. Улыгыз Равил да инде бүгенге көндә студент булып Казанда укый. Әти-әниегезгә карата да сез бик игътибарлы, бары ихтирам белән генә карап, хөрмәтләп яшисез. Безне олылагандай, бала оныкларыгыз да сезне олылап алда яшәсен Раббым. Җәннәт ишекләре дә ата-ана ризалыгы аркасында сезгә ачылырга язсын. Шулай әкрен генә гомер сулары ага. Кадерле, сөекле кешеләребез безнең. Ихлас күңелдән сезне энҗе туйыгыз белән кайнар котлыйбыз. Гомер буе сез бик күпләргә үрнәк булып яшисез. Кулга-кул тотынып, сез бар авырлыкларны да бергә җиңеп чыгарга өйрәндегез. Ә иң мөһиме, сез бер-берегезгә нык терәк тә, кирәк тә булып яши алдыгыз. Бар яклап, барыбызга да үрнәк булып, алда да озын-озак гомер кичерегез. Раббым, бар канатларыгыз сынмасын. Сагынып кайтып туган йортыбызда сезнең җылыгызны тоеп озак кына бала чакка кайтканда үзебезне хис итә алыйк. Яратыгыз һәм яратылыгыз. Бәхет күлегез мәңге кипми яшәгез. Сез исән сау булып яшәсәгез, без дә бәхетле булырбыз. Җир йөзенең бөтен яктылыгын килә сезгә бүләк итәсе. Дөньядагы иң матур сүзләрнең иң җылысын сезгә әйтәсе. Назлар өчен сезне җилләр исә, күрер өчен сезне таң ата. Атлагыз сез һаман икәү бергә булыгыз исән чагында. Әти-әни безнең өчен кадерлесез, без бәхетле җирдә сез барга. Фәрештәләр кунсын иңегезгә энҗе туйыгыз белән котларга. Парлап канат кагу, җиңелрәк, тормыш сезне ялгыз итмәсен. Бәхет чишмәләре челтерә баксын, мәңге-мәңге суы кипмәсен. Хөрмәтле Биктимировлар гаиләсе, бар теләкләргә кушылып,
Бүлеккә якыннарыгыз сайлаган җырны юллыйбыз. Кабул итеп алыгыз. Başlanğan Әтті әни Жана яғын сөзілер Әтті әни Ұшар қанатылар Истенгіне Болып яшагіз Деп көңілгейім Қат-қат абатлар Әтті әни Жана яғын сөзілер Әтті әни Ұшар қанатылар Истенгіне Şatlanıplar deyipsin Әтті әнемнің йөрәге Ұзын ғүмір сәләмәтлік тілейм Бәхет шатлық һәмдә қуаныш Алға қарап яшәр ғүмерләрдә Сіз бит безгә улы таяныш Әтті әни жанға яғын сөзләр Әтті Ұшар қанатылар Истенгіне Болып яшагіз Деп көңілгейім Қат-қат абатлар Истенгіне Болып яшагіз Деп көңілгейім Қат-қат абатлар Алиева авылында гомер кичерүче Шәүкәт һәм Мөнирә Биктимировлар гаиләсен 30 ел бергә гомер кичерү, энҗе туй тантаналары белән чын күңелдән бүген кода-кодагылары Алия апа һәм Усман абый котлап иң җылы теләкләрен ирештерәләр. Бу дөньяда җан һәм кан кардәшләреннән башка балалар аркылы килгән туганнар да була. Менә безнең бәхетебезгә дә улыбыз Шәүкәт аркылы килгән якын кода-кодагыебыз бар. Шөкер Аллага. Бик уңдык без алардан. Һәр ата-ана бала үстергәндә үз баласына бәхет теләп, якты киләчәк сорый. Менә без дә дуга кылып, улыбызга акыллы килен сорадык. Һәм Худайга шөкер, дуга кылуларыбыз бушка узмады. Кода-кодагыебыз өреп үстергән Рамилә шәшкәбезне үз иттек. Шуңа бу котлавында сезгә балагыз өчен рәхмәт укудан башлыйбыз. Үзегез сыман ук бик җитди, тырыш, сабыр, акыллы итеп тәрбияли алгансыз сез аны. Кыш оясында ни күрә шуны эшли диләр. Шуңадыр да балаларыбыз бүгенгә күз тимәсен,
еракта булсалар да бик матур яшәп киләләр. Кадерле кодаларыбыз, сезгә караган кешеләр бүген икеле килеш ышанырлар иде. 30 ел бергә дип әйтсәгез. Чөнки сез әле кичә генә кавышкан парлар сыман бик яшь күренәсез. Моның сире бер-берегезгә нык ярату белән караган күзләрегез. 30 ел бергә ул димәк 30 еллык сабырлык, түземлек, мәхәббәт, хөрмәт, ихтирам һәм игътибар иясе булырга кирәк. Сез бар авырлыкларны да бергә күтәреп чыгып ала атлый алгансыз. Бер-берегезгә карата якын дус, сердәшче дә булгансыз. Бу алда да шулай булып калсын. Эшләрегездә уңышлар гел әйдәп барсын. Һәр вакыт табын тулы булган кунак, туган дусларыгыз кимемәсен. Равилне уңышлы гына укып бетереп, башлы күзле итеп, әле тагын бик күп оныклар өчен әби-бабай булырга насыплар кылсын. Ошбу энҗе туйыгыз алтын һәм бриллиант туйлар белән алмашынсын. Ә без үз чираттан һәр вакыт шулай аралашып яшик. Җирдә яшәү сынау бит ул диләр. Авырлыкны бергә җиңдегез. Тормыш сукмагыннан бергә атлап, энҗе туйыгызга җиттегез. Ходай биргән олы бүләк бит ул. Тигезлектә гомер итүләр. Язмыш салган урау юллардан инне-ингә терәп үтүләр. Тормыш йөген бергәләшеп тарту, ямьләндерә яшәү мәгънәсен. Шатлыклар да, әрнеп елаулар да бергә кичерелгән, һәммәсе. Кем сокланмас сезгә карап бүген? Сөбханаллаһ, күзләр тимәсен. Ходай сезгә үзе ярдәм иткән, сайлаганда тормыш иптәшен. Тагын бик күп еллар тигезлектә матур парлар булып яшәгез. Сәламәтлек ныклы юлдаш булсын, балкып торсын тормыш чәчкәгез. Насып булсын бала оныкларның игелеген сезгә күрергә. Һәм безгә дә Ходай язса иде, бриллиант туйыгызга килергә. Хөрмәтле Биктимировлар гаиләсе, Кодагыйларыгыз юллаган бар теләкләр чынга ашсын. Алар сайлаган музыкаль бүләкне дә кабул итеп алыгыз. Син мәхәббәтемә терелгәнсең син, Ходайдан миңа бирелгәнсең син, гомерлеккә сайлап алынган язмышым. Син минем барлыгымны белгәнсең син, бәхетемне җиргә килгәнсең син, таңнарымны каршы алучы кояшым. Икәү бергә бу гомердә кавышканыбыз без